Assalamu alaykum, muhtaram millatdoshlar, siz Tatarlar topshirig'ini qaraysiz. Har vaqtda ishab sizning e'tiboringizga xalqimiz turmushidagi qaysi muhim voqealarni yetkiribmiz. Studiyada men Insof Abdulla. Bugungi programmada Tatar jamoatchiligi yozuvchi Fatih Xisniyni esga oldi. Bütün dünya Tatar Kongressi Milli Şurası reisi Vasil Şayxraziyevning Rossiya tibaklarına safari davom etdi. Ulyanovsk ilgasi shahar maktablarında Tatar tili o'qituvga ehtibor orta. Tanilgan jamoat ishlikchisi Karim Yavushov yubiley o'ngayidan qutlovlar qabul etdi. Eng birinchi Tatarlar turmushidagi voqealar haqida. Өзләрнең нәсел агашын төзергә теләүчеләр саны арта дип хәбәр итә Татарстан Республикасы Дәүләт архивы хезмәткәрләре. Ләкин архивтан мәгълүматлар эзли башлаганча, ата-бабаларыбыз турында азмы күпме белергә, архив документлар белән эш итү күнекмәләре булдырырга кирәк. Башкорт дәүләт педагогия университетында студентларның 10-нче Бөтенроссия педагогик осталык конкурсы «Ана теле 2018» үтте. Конкурсның нәтиҗәләре буенча гран-прины Башкорт дәүләт университеты татар филологиясы һәм мәдәнияте кафедрасының 4-нче курс студенты Гөлназ Хизбуллина яулады. Котлыйбыз Гөлназны. Ул татар әдәбиятының йөзек кашы. Бу көннәрдә киң җәмәгатьчелек яраткан язучысын Фатих Хисниене сагынып искә алды. Февраль аенда аның тууына 110 ел тулды. Язучы прозаик, публицист, әдәби тәнкыйтьче, кыскасы, гаҗәеп шәхес ул Фатих Хисни. Кирәк булса, бийек тауга менеп, таштан уклар ясап атыгыз. Тәннәремә кызыл билге салсын. Ышлы шуйыр ташлар ватыга. Кирәк булса, әгәр муеннан бирәм. Бугазымна килеп бусыннар. Кирәк булса, менә йөзем куям. Агу белән йөзем юсыннар. Шундан да мин һаман шат булырмын. Үз сүземне үзем сөйләрмен. Дөнья матур, дөнья кләш әле. Яшим әле мәңге диярмен. Фатих Хисни тормышны һәр күзәнәге белән тыйып яшәүче шәхес иде. Бу аның әсәрләрендә бик ачык чагыла. Үземне белә башлаганнан бирле, китап укый башлаганнан бирле, Фатих ага Хиснинең иҗатына гашик булып яшәдем. Фатих абыйның иҗатына мин гомер буе гашик булып яшәдем һәм яшәдем. Аны бүтән кешендә иң беренче сүз башлаганда Фатих абыйның теле диләр. Искиткеч, гаҗәеп, нәфис, әдәби, матур, укыла торган халыкчан тел. Менә ул Айдар бар бит инде. Аның үзендә дә менә шул язык кашындагы айдарлык ята иде. Тәвәккәллек, үткенлек һәм ул тормышта да бик үткен иде. Турдан айта иде, мин язучыларның җыелышларында булырга туры килә иде әле вакытта. Әле яшерәк идем, үсе иштә дә укканда. Фатих абый бик кыю-кыю фикерләре белән чыгыш ясый иде, турдан барып әйтә иде. Турдан әйтсә дә, барыбер яшьләр дә, олылар да Фатих абыйны бик яраталар иде. Бик ярата идек, бик ярата идек. Фатих Хисни 1908 елның 3 февралендә Теләче районы Олы Мәтәскә авылында туа. Яштан каләм тибрәтә башлый. Төрле журнал битләрендә аның дистәләгән лирик шигырьләре дөнья күрә. Шулай ук очерклар, репортажлар бастыра, поэмаларын, беренче тәҗрибә драмаларында яза. Гасырларының дип әйтәгәндә, 20-нче һәм 21-нче гасырларының ул иң катлаулы һәм иң бөек язучыларының берсе. Ул шундый язучы. Ул булай караганда бик гади булып тоела. Ләкин бит шул гадилектә аның бөеклеге. Әгәр дә без аны зур сүзләр белән бу чын бөек язучы, бөек татар язучысы дип әйтәбез икән, монда һич нинди арттыру да юк. Чөнки ул моны үзенең бөтен иҗаты белән раслады, үзенең әсәрләре белән раслады. Мин үзем аның алдында бик күп укучыларым белән бергә дип әйтегендә, баш ием аның шушы
татар әдәби хазинәсенә керткән зур өлеше өчен. Фатих Хысни Казан финанс икътисад институтында укый. Аннан Казандагы газет редакцияләрендә эшли, үз хәбәрче сыйфатында авылларда күп йөри. Күмәкләшү гарасатын кичерә торган авыл халкының ыгы-зыгылы көн күреше белән якыннан таныша. Боларның һәммәсе аның тормыш тәҗрибәсен арттыра, иҗатына яңа төсмерләр эстей. Бу елларда ул бирәк тә хикәя жанрында актив эшли. Бер-бер артлы җыентыклары басылып чыга. Туган ягы Тләче районында Фатих Хысниңә хөрмәт бик зур. Февраль башында без Тләчебездә үзебездә зурлап мәдәният йортында Фатих Хысниның 110 еллыгын билгеләп үттек. Язучыбызны яңадан әсәрләрен искә төшердек аның. Аңа булган мәхәббәтебез бер кайчан да сүрелмәс. Чыннан да ул халык язучысы. Фатих Хысниның туган авылы Улы Мәтәскәдә Фатих Хысниның бик күп шәхси әйберләре сакланганда. Шушы бәйрәм чаралары үтәр алдыннан гына тагын бер кат аның бөтен булган әйберләрен барлап алдык. Хатлары, бигрәк тә аның хатлары җылы. Ул бик күп хатлар алган икән. Гади кешеләрдән, үзенең укучыларыннан, һәм менә бу укучыларның хатлары берсе дә җавапсыз калмаган. Ул менә бу хатларга мин бу кешегә хат җавап яздым, бик җылы язылды. Тагын бу хат көтеп калам менә шундый ярак итеп, һәр берсенә ул үзенең тамгасын да салып калдырган. Бу бик кыйммәтле хатлар. Үзе бик җыр юмориста кеше ул. Аннары аны кыю язадыр, аннары аның теге әдәби үзенчәлеге детальләрне тутып ала беләдер, характерларны беләдер, ә шул характерларны уйнатып, инде ул аннары әдәби әсәр үзенә ишенә алып керә, аннан аерылып та бер. Теге гипноз шикеллерәк инде. Фатих Хысниның иҗат мирасында драматургия, әдәби тәнкыйт, публицистика, мемуар төрләре дә күренекле урын тота. Бер туган Тахировлар драмасы Татар дәүләт академия театрында куелды. Синең ишең юк. Йөри бир җил курып димәкче буласың инде син абый. Җәй башы, авыл өстендә йолдызлар, җәяүле кеше сукмагы, 30-нчы ел. Бу һәм башка әсәрләре Фатих Хысниңне прозаның чын остасы буларак тасвирлый. Бик шаян кеше, юмбер белән сөйләшә торган кеше, сабыр кеше. Ул аның яраткан сүзе бизәкле тел, үзенеке теле шундый, язучы буларак ул зур мирас калдырды. Шушы яктан, тел байлыгы ягыннан, чырнап язадыр һәм матур итеп. Габдулла Тукай бүләге иясе, киң кырлы шәхес, үрнәк шәхес. Гаҗәеп талантлы һәм зур үрләр яуласа да, гади булып кала белгән кеше. Сәхнәдә чыгыш ясаучылар бу хакта кат-кат кабатлады. Ләйсән Вафина, Татарлар, Казан. Новосибирский, Хабаровск крае, Чиләбе, Мәскәү, Санкт-Петербург, Алда, Астерхан. Татарстан премьер-министры урынбасары, Бөтендөнья татар конгрессы милли шура рәисе Василь Шәхразиевның эшлекле сәфәре дәвам итә. Санкт-Петербург шәһәрендә ул төньяк-көнбатыш бүлгесе җирлегендә эшләп килүче татар иҗтимагый оешма җитәкчеләре, милли мәдәни мөхтәрият активистлары белән очрашты. Роза Диятуллина күзәтүендә. Васил Шәхразиевның Санкт-Петербург шәһәрендә узучы эшлекле сәфәре халкыбызның данлыклы шәхесләре Габдулла Тукай һәм Муса Җәлил һәйкәлләренә чәчәк салудан башланып китте. Аларның авторы Әхнәф Зиякаев белән очрашу да булды. Халкыбызның бөек уллары турында сөйләшү Татарстан Республикасының Санкт-Петербург шәһәре һәм Ленинград өлкәсендә даими вәкиллегендә дәвам итә. Җәлил укуларын оештыручылар әлеге бәйгене Россия күләменә чыгарырга хыяллана. Шулай ук кунаклар танылган сынчы Венера Абдуллина һәм шәһәрдә яшәп иҗат итүче татар рәссамнарының иҗаты белән таныштылар. Безнең Санкт-Петербургта и Ленинградской области да шли 22 общественных организаций. Основной деятельностью безнең общественных организаций это развитие национальных традиций, культурных безнең
изучение татарстеля и совместным мероприятием культурных мероприятий. Ишлекли сафер Ленинград өлкәсенең халыклар дуслыгы йортында дәвам итте. Татарстан Республикасының премьер-министры орынбасары, бүтін дүния татар конгрессы, Милли Шура рәйсе Васил Шахразиев, дүния көн батыш бүлгесе жерлегендә эшләп килүче татар иҗтимагый оешмалары җитәкчеләре белән очрашты. Очрашу вакытында милләттәшләребез үзләрен борчыган мәсьәләләр белән уртаклашты һәм төрле тәкъдимләрен дә җиткерде. Ә милләттәшләребезне борчыган мәсьәләләрнең иң беренчесе татар теле. Тел капшыгына түгел, тел гаиләдән китә. Ошығып кейте. Біз өзі бізгені аны сақлай алмайбыз бұғай. Нечіктір юғалттық біз туры юлыны. Шоңа көрі шоңы чіпіз тарихи батаны біз Татарстанға. Татарстан Республикасы ердем құлын сузарға әздер. Мұның үшін грантлар қоралған. Олар Россия түбәклерінде ешевші милеттешлері бізнің ішенлігін жиңілейтен. Білгілі, хәр кімнің өз фикірі. Кто мы все-таки? Мы народ, мы нация, мы этнос. Второй по численности народ Российской Федерации. Это все понятно, это официальная статистика, это мы знаем. Какова наша миссия этого народа? Тарихчы Шамиль Ахмедшин татар халкын популярлаштыруда, оның рухи асылын соклап калып, мәңгеләштерү турында уйланырга кирәк дип белдерде. Моның өчен төрки шәһәрләре буенча алтын быжыра булдырырга кирәк дигән фикер яңгырады. Безнең иң зур миссияларның берсе татар булып тулгачтын без татар булып калырга тиеш айма. Шуңа күрә без әйтәбез бит инде оҗмах әниләрнең аяк астында дип. Иң зур миссия әни тудырган, әни биргән телне саклап калырга. Тел мәсьәләсенә кагылышы фикерләргә килсәк, үзебезнең милли телне саклап калу үзебездән, гаиләдән барырга тиеш. Кемнәндер без китеп торырга тиеш түгел, аны дәүләттән, нидән, Путиннан, нидәнме, акчамы, нәрсәме. Шуңа күрә без безнең гаиләдән башланырга тиеш. Һәм мондый конференцияларның әһәмияте бик зур, минем уйлавымча. Бик файдалы милләт өчен. У меня просьба ко всем. Вот мы на Ураза байрам, на Курбан байрамы собираемся. Приведите каждый своего внука. Вот все время, сколько вижу, одни и те же лица. Где наши внуки? Два поколения мы уже потеряли. Еще два потеряли. Приводи с собой внука, правнука, приведи, посади рядом. Вот тогда будет и язык, вот тогда будет и культура наша, и традиция. Единение татар во многом зависит от каждого. И каждый должен осознавать, что приведя ребенка, внука, мы создаем общее дело. И каждый должен видеть звезду. Если мы откроем культурно-образовательный центр при консерватории, то музыкальные школы будут знать, что вот есть там, туда надо стремиться. Для этого надо в школе. Изучать татарские, петь татарские песни. Киләчәк буынны халкыбыз йолалары буенча тәрбияләр өчен Ленинград өлкәсендә Санкт-Петербург шәһәрендә аерым татар мәдәни йортлары кирәк. Хорошо, что вот было затронуто то, что в Санкт-Петербурге сейчас вот большая нехватка это помещений, да, так как мы по численности вторая нация, но она не похожа, что это вторая нация есть в России. В таких больших городах отсутствуют полностью культурные дома, как мы можем поднимать молодежь, где мы можем ее обучать. И чтобы даже собраться, поговорить, ну нет таких мест. Ну и, соответственно, пришли к тому, что надо построить дом. Меня поддержали мои родственники, мои домочадцы, это моя жена, мои дети. Ну, благодаря Аллаху я это постарался сделать и сделал. Очрашудан калган тәсирләр яхшы, алга куелган мәсьәләләр дә тормышка ашырылыр дип көтелә. Чөнки милләттәшләребезне борчыган мәсьәләләре өлкә җитәкчелегенә җиткерелде. Роза Диятуллина, Татарлар, Санкт-Петербург шәһәре. Хөрмәтле милләттәшләр, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Алдагы минутларда. Ульяновск өлкәсе шәһәр мәктәпләрендә татар теле укытуга игътибар арта. Танылган җәмәгать эшлеклесе Кәрим Яушев юбилей уңайыннан котлаулар кабул итә. Мәктәптә татар теле сәгатьләрен саклау, аның материал-техник базасын ныгыту, түбәсен яңарту һәм укытучыларның хезмәт хакын күтәрү. Ульяновск өлкәсе губернаторы Сергей Морозов Димитровград шәһәренең Габдулла Тукай исемендәге татар мәктәбенә килгәч, татар җәмәгатьчелеге әнә шул һәм башка мәсьәләләрне күтәрде.
Милли тілдерін оқытуға үлкә жетекшілігі тарафынан шундай жылы қараш болғаш, узған елғы текшірулерден соң шәһәр мәктәпләрінде татар тілі оқытыла башлады. Димитровградтағы әлем мектебінің шын мәғнәсінде губернаторның қызмет жемісі дейерге бола. Чүнки мұнан 14 жыл элек Сергей Морозов ол шақта шәһәрде мэр болып ішлегенде шәхсен оның тырышлығы білі ашылған еді ол. Шоңа да ол қазір губернатор вазифасында да мүмкінлік болғанда бұ мектепке келерге һәм оның күнделік тұрмышы білен танышларға уақыт табы. Бұ елі келуінде де бірінші іш етіп Сергей Морозов өлкенің татар жәмәғатшілігі білен мектеп ишуанына қойылған Ғабдулла Тоқай хайкеліне шешектер қойыла башланды. Узған елді мектепте Ульянс хөкіметі грантына татар тарихына бағышланған музей ашылған еді. Келген қонақлар бірінші болып аның қызықлы экспонатлары біле таныштылар. Мұндағы экспозицияларда татар халық тарихына түгіл бұрынғы Сімбір Мәлике шәһәріне қағылышлы байтақ мауықтырғыш көргезме материал қойылған. Музейдан соң түбек жетекшісі мектепнің бірнеше сынып бөлмесін қарады. Оқытушылардың қызмет хақы білен қызықсынды қайбір мәселелер бойынша хүкімет чиновниктарына көрсетмелер де берді. Ол біздің мектепнің түбесін биыл жай күні алмаштырған шәһәр басшылығы енді бізге бәгде итте. Бірінші өліш енді миллионлары берілгенде. Икіншісі енді Сергей Ивановичының тарапынан администрация области шандырды. Біздің мектепнің терезелерін алмаштырға һәм фасадны яңартырға дейді. Бұ мектепте татар тілі оқыту сағатлары бірінші күннен үк кемегені йок. Ол бұйыл да өзгерішсіз қалған. Біз нечек оқытайдық? Міне, үшер сағат шулай оқытабыз. Аллаға шүкір. Біріншіден алып тұғызға қадар, 10-ші сыныфларда үшер сағат, үшер сағат әйе, 10-ші сыныфта енді біздің татар әдебиеті бір сағат, һәм татар халқы, һәм Татарстан тарихы фән буларак, міне 14 жыл бойы іштейбіз, 14 жыл бойы оқытыла. Ана тілі оқыту узған елғы вәзгіеттен соң да үлкен мектептерінде шул келіш қалған. Балаларға татар тілін оқытырға ғаризалар яздырсалар да, ауылларда ата-аналар татар тілі оқыту яғын сайлағанлар. Шоңа күрәдір де, тілін һәм мәдениетін сақлаудағы тырышықлары үшін милләттәшләре бізге губернатор шәһәрінің сәнғәт фестивалында сөйләгән чыгышында да әйтеп узды. Татарский народ славен своими традициями. Вас отличает активность и настойчивость в достижении поставленных целей. Душевная щедрость, порядочность и, конечно, благородство. Когда вот такая идет поддержка от великого народа, становится легче на душе. Әмінә бұ Ульян шәһәрінің 21-ші мәктәбі, беріде оқушы 1000 баланың 192-сі татар милетінден. Мұға қадар мұнда татар тілі бір нендей формада да үйренілмейді. Жерлі автономия басымы астында биылғы оқу елінен татар тілі фән боларақ үйреніле башлаған. В первую очередь мы провели мониторинг среди всех учащихся и среди родителей. Действительно, какое количество в нашей школе обучается ребят и желание родителей, которые могли бы изучать татарский язык. Это на 1 сентября вот сделали такой мониторинг. Он у нас есть. Второе. Мы с родителями провели родительское собрание, на котором и общешкольная линейка была на 1 сентября, в котором сказали, что кроме изучения иностранных языков, русского языка, дополнительных часов, у нас вводится изучение татарского языка. Она тілін үйретуде бірінші ширатта баш рөлін әлбәттә инде ғаилә уйнай. Оле, әне үйретті, әте үйретті. Шулай, көрсек. Нәсіл де үйребіз анда, татар тілі бұл оқы бұл анда. Менім керейді, 5 кеші татарса сөйлей, әбі де, әтей де, әне де. Татарның білем 5-ештен, әбі үйретті, әне үйретті. Әне, бірінсі класта ұжы сені татарша сөйлейшен. Біз қазір шәһәрібіздің 1580 бала оқушы 85-ші мектебінде, беріде 330 татар баласы білім ала. Мұға қадар мұнда да татар тіліне орын йоқ еді. Россия законларына һәм конституциясына негізденіп, татар жәмәғатшілігінің ата-аналар һәм шәһәр мәғариф идарәсі бірлешіп оңай нәтижесін берді. С 2017 года мы ввели изучение татарского языка в первом классе и в пятом классе. 3 часа в неделю. На следующий год мы тоже набираем и первый класс, и пятый. Әнелер китерелер де итерелер, біз еде татарша сілешмей, біз иреттегі зелі деп, шуа көрейін, мене ауыррақ. Ғайледе татарша сілешу ес. Ятқан таш астына су кірмей дегенде, юрмесең, сұрамасаң, әм ақыр чекте талап етмесең, татар тілін оқытырға біргіне чиновникті атлығып тұрмай. Тірлі мектепте, тірлі директорға өзінің подходы керек. Қайсына нече кетірге керек? Методом грубой силы, кайсына мягкой силы. Качан халық бит аңны, закон и конституция Россиянікі. Ол әйте тар балалары, бітән милләт балалар
үз тілін укырға тиеш. Хөкімет аның үшін түрлі условия тудыра. В городе Ульяновске 79 общеобразовательных организаций. Из них в 75 ведется татарский язык. И как предмет ведется в качестве кружков. То есть в это направление у нас работа поставлена системно, и я думаю, очень хорошо. В этом направлении у нас работа совершенствуется. Сначала преподается татарский язык, интерес к предмету вызывается на кружках, а потом уже переходим к предмету. Ульян Сылкесінен Рамис Сафин, Татарлар. Әхәзір сөзіміз Уфада яшаушы танылған журналист, һәм татар милли хәрәкәтінің дармалыны ағзаларының бірсі, Татарстанның атқазанған мәдәниет хизмәткәре Кәрим Каррамулы Яушев турында болыр. Милләт язмышы өчен жанын фида қылырға әзір болған ғаяр егет, тирән ғилімлі, киң қарашлы жәмәғәт эшлеклесе, білімі бойынша физик-математик. Ғұмырының бір үлешендә кискен бұрылыш ясап, қалам әһеленә һәм жәмәғәт эшлеклесенә әйләнгән булдыклы зат хақында Фәнис Фәтхи. Кәрим Каррамул Яушев Башкортстанның Туймазы районы Туқмақ Қоран ауылында ғойледе 9-шы бала болып дүнияға килә. Қондыра орта мәктәбен көмеш медәлгә тәмамлағаш, Башкортстан дәүләт университетының физика-математика факультетына уқырға керә. Онда білім алғаш, СССР Фәннәр академиясының Башкортстан филиалындағы физика-математика бүлігіндә фәнни тикшеріну институтларында эшли. Бойтақ фәнни хезмәтләр авторы. 80-ші йыллар озағында Кәрим Яушев үз тұрмышында кискен бұрылыш ясый. Фән дүниясыннан татар милли хәрәкәтенә килә. Тарихи хәтер, ғойләдә бирелгән милли тәрбие аны үз милләтенең башкалар арасында хокукларын яклауға итерә. Татар хәрәкәтенең идеологиясын билгеләүчеләрнең берсе булып китә ул. Әзрәк өмет тугач үзгәрешләргә. Менә теге яңарыш җилләре исә башлады бит инде. Үзгәртеп кору фәлән дигән дигән. Менә шу әзрәк өмет барлыкка килгән и нәрсәгәдер булдырып була дип. Вот шул чагында инде мин дә калкып чыктым. Ул елларны татар хәрәкәте үзәгендә булган күренекле шагыйр Фәрит Габдрахим истәлекләре. Татар проблемаларын хәл итү өчен республика хакимияте белән бергә эшләр итәләр. Менә Кәрим Яушев шуны бик яхшы аңлый иде. Һәм ул Татар активистларын республика җитәкчеләре белән оештыру буенча бик уңышлы эшләде. Әйе, Кәрим Яушев Башкортстан татар иҗтимагый үзәген иң хәвефле, иң хәлиткеч чорда җитәкли. Уфа Нур татар дәүләт театрын ачу, Туймазыда татар театрын булдыру хәстәрлекләре нәкъ менә аның башлангычында башкарыла. Кәрим Яушев татар мәнфәгатьләрен яклап чыгыш ясый икән, аның фикерләре һәм тәкъдимнәре һәр шак төплү һәм кире каккысыз була. Шуңа да аның белән республика рәсми хакимиятләре дә санлашырга, исәпләшергә мәҗбүр булды. Баштук татарның иң төп проблемалары күтәрелеп чыкты. Ул телевидениедә даими татарча тапшырулар булдыру. Башта шулардан башланды ул. Дәүләт татар дәүләт театрын булдыру Уфада. Татар телендә китапларны бастыруны оештыру. Алар юк берсе дә. Хөрмәтле милләттәшебезнең иҗтимагый эшчәнлеге соңгы елларда да дәвам итә. Хәзер ул Башкортстан татар милли мәдәни мөхтәрияте идарәсе әгъзасы. Сез 70 елда зур эшләр эшләдегез. 70 түгел, тиге 70-не 70-ка тапкырлаксак та була. Сезнең исемегез безнең халыкның күңелендә. Кәрим әфәнде Башкортстандагы татар халкы тарихына багышланган берничә том китап чыгаруның да башында тора. Озан галимнәре белән берлектә аның беренчесе дөнья күрде дә инде. Кәрим Каррамулы якыннары ишендә җан атып яшәүче шәхес. Туймазы якларында еш була ул. Туганнарының хәлен белеп, ярдәм кирәксә булышып яши. Авылда барыбызга да горурлык инде ул безнең. Әлеге вакытта да иң беренче аңарның дип булса да аңа ярдәмгә без иң беренче аңа киләбез. Әдәм баласының жан тынышлыгы нигезе имин тату гаиләсе. Үш баласы, ике улы һәм бер кызы белән горурлана ала Кәрим Яушев. Алар үз тормышлары белән яши. Ә әтиләренең бүгенге теләге сөйекле җәмәгате Фәридә ханым. Безнең очрашуыбыз минем өчен Ходайның бик зур бүләк булды. Кешегә бәя аның яшәлгән еллары белән түгел, ә башкарган изге гамәлләре белән бирелә. Кәрим Каррамулы Яушевның гомере исә
ғазиз милләтті тұрмышын жайлау, жиңілейту, алға жиберу кібік изгешлерді өте. Туған қолқын яқлап бік көп қиынлықлар кешірсе де, иманын сотмаған ұлық шәқіс ұл. Келешекте де шушы үлдан тойпылмас дәрманы, хәм мақсатлары хәттін ашқананың. Мен ойлайым, күрешіні дуам еттірге керек, күнделік іш барырға тейш, әзір боларға керек, бұна шушы үлді хәлләр өзгерсе, яңа көтерілішке милләтіне яңадан аяққа бастырырға. Фәнис Фәтхи, Татарлар, Уфа. Бүгінгі мен ашулар құрметті милләттәшләр. Дүрләгән дә болды, дүрләгән дә, язып бара хәтір барында. Юғалтырға біздің хақыбыз юқ, яманын да, яқшыларын да. Келешегіміз яқты, һәм үмітті болсын құрметті тамашашылар. Сау болығыз.